Киләсәктә кем булырга, нинди урында эшләргә, был хакта мәктәптә үк уйланырга кәрәк. Без бүген Һөнәрләр фестиваленә килдек. Һөнәрләр фестивале әлеге вакытта бик актуаль һәм мөһим сара. Өфө фән һәм технологиялар университеты югары уку йортында булган әҙерлек һөнәрләре һәм юнәлештәре менән таныштырды. Был фестивальгә төрле студенттар, укучылар һәм уларның укытыусылары килде. Һөнәрләр фестиваленең максаты кызлар егетләрне уку йорттары менән таныштыру, практикалар, стажировкалар оештыру, уку йорттарын тамамлаучыларны эшкә урынлаштыру, ярдәм итү булды. Осрашыуда бердәм дәүләт имтиханының уртаса баллы, укырга ингәндә кәрәкле документтар, кабул итү кампанияһы вакыты, кабул итү имтихандары, шулай ук тормышта югары һәм профессиональ белем биргән өстенлектәр турында һөйләнеләр. Уларны махсус техника күргәзмәһе, вакансиялар ярминкәһе, институттар һәм факультеттар презентацияһы ла көттө. Төрле банктар, оешмалар, заводтар үзләренең эшләрен тәкъдим итте. Һөнәрләр фестивале буласак студентларга сыгарылыш курсларына зур ярдәм күрһәтте. Улар күп һорауларга җавап тапты һәм эш урындарын да һайлай алды. Инженер, төзүче, хәрби кеше һәм башка төрле һөнәрләр — булар барыһы ла Өфө фән һәм технологиялар университетында. Дуслар, әһез үткәс кем буласакһыгыз? Назгөл Гамалиева, Наил Гайнуллин, Тау-Тау хәбәр өчен.